بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Инде барча мактауларга лайыклы булган Раббыбызга барча мактауларны әйтәбез. Үзебезнең гыйбатларыбызны фақат аңына без багышлыйбыз, тапшырабыз. Һәм үзебезнең кимчелекләребездән Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә берсен хак юлга күндерсә, аны һич кем бер адаштыра алмас. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны беркем дә туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһәт бирәмен, чынлыкта Аллаһтан башка лайыклы рәвештә гыйбат кылырда һичбер лайыклы зат юк. Һәм шәһәт бирәмен, чынлыкта Мухаммад ул Аллаһның илчесе һәм аның кулы. Мөслим Синә җыентыгында 34 сан астында хадис килә. Бу хадисне Аль-Аббас бин Абдул-Мутталиб, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның абысы була, дядясы дип әйтик. Ул әйтә: чынлыкта ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан шундый сүзләрне ишетте. Пәйгамбәрбез әйтте: кемдә кем Аллаһ Тәгаләдән Раббы буларак, ислам диненнән дин буларак, Мухаммадтан Расул буларак разый булса, ризалыгын белдерсә, чынлыкта ул диннең тәмен татыячак. Чынлыкта ул иманның тәмен татыячак. Әйе кардәшләрем, чынлыкта гәрдә кеше Аллаһ Тәгаләдән риза булган хәлдә риза булса, ислам диненнән риза булса, Пәйгамбәрбездән Мухаммадтан Расул буларак, Пәйгамбәр буларак риза булса, чынлыкта ул иманның тәмен татыячак. Карагыз Пәйгамбәрбезгә, ул Пәйгамбәрләрнең иң зурысы, иң биеге, Пәйгамбәрләрнең иң ахыргысы, муттакиннарның имамы. Ул Билалгә әйтә торган булган: "Эй Билал, әйдә тизрәк камәт төшер. Әйдә камәт төшер, намазда ял итик әле. Намаз укыганда рәхәтлек алый әле, ял итик әле." Шулай икенче бер хадистә әйтә, бу хадисне Шейх Албани рахмәтуллаһ сахифа чыгара, Абу Дауд Суннат җыентыгында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Миңа бирелде намазда күз шатлыгы." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям намаз укыганда күз шатлыгы булган. Ул рәхәтлек тапкан, намазда тынычланган, тынычланып намаз укыган. Һәм әгәр дә Пәйгамбәрбездән кала башка сахабаларыбызны карасак, алар да намазда җиңеллек белән, рәхәтлек белән, күз шатлыгы белән укыганнар. Ничек алар шундый дәрәҗәгә барып җиткән соң? Шушы хадистә искә төшергән 3 әйберне дөрес кулланганга, Аллаһ Тәгаләдән риза булганга, ислам диненнән риза булганга һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямнан риза булганга. Аллаһтан без ризабыз. Аллаһ Тәгалә безгә шундый күркәм сурәт биргән, сәламәттән биргән, яхшы җисем биргән. Ризабыз, Аллаһ Тәгаләдән безгә ризыкларын бирә. Төрле ризыкларны Аллаһ Тәгалә безгә бирә. Аннан безне Аллаһ Тәгалә мәхрүм итмәде. Аллаһ Тәгаләдән без ризабыз. Аллаһ Тәгалә безгә шундый күркәм ата-аналарны, туганнарны, күршеләрне бирде. Һәм барча нинди ниъмәтләр белән Аллаһ Тәгалә безне бүләкләде. Аллаһ Тәгалә нинди ниъмәтләр белән безне ниъмәтләмәде. Без барчалардан Аллаһ Тәгаләдән ризабыз. Һәм ризабыз Аллаһ Тәгаләдән илаһ буларак Аллаһтан ризабыз. Чөнки ул бер үзе барлыкка китерүче, идара итүче, бүтән җирләрнең, күкләрнең байлыгының хуҗасы. Шуңа булгач бүтән гыйбатларыбыз да аңа булырга тиеш. Һәм риза булгач без
ризабыз. Безгә башка зат кирәк түгел. Без беркемнән дә үзебезнең хаҗәтләребезне сорамыйбыз. Чөнки хаҗәте юк. Аллаһ безгә җитә. Аллаһ безгә җитә. Аллаһтан без сорасак, Аллаһ Тәала бар шәйберне бирә. Үзебез мохтаҗ булган, үзебезгә кирәкле әйберне Аллаһ Тәала башасын да Аллаһ Тәала бирә. Риза булу, канагать булу Аллаһ Тәаләдән илаһлектә. Һәм без Аллаһтан ризабыз. Аның исем сыйфатларында. Аллаһның күпме күркәм исем сыйфатлары бар. Һәм шул исем сыйфатларынан ризабыз. Һәм бер исем сыйфатында инкар итмибез, үзгәртмибез. Ялган, кирәкмәгән мәгънәләргә дә алмаштырмыйбыз. Ничек Аллаһ Тәала, ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең хәдисләрендә искәртүче, нәкъ шул килеш без аны кабул итәбез. Һәм без ризабыз Аллаһ Тәаләдән, Раббыбыздан, Аллаһ Тәала безгә тәкъдир язган тормышына. Нинди генә халәттә булмыйк, шатлыклы хәлдә булыйкмы, яки безгә бәла каза килгән вакытта булыйкмы, без Раббыбыздан ризабыз. Бит белик, Аллаһ Тәалә күпме безнең хаталарыбызны гафу кыла. Аллаһ Тәалә әйтә үзенең аятларында: "Ва ма сабакум мин мусиба фабима касабат айдикум ва яфу ан кафир." Нинди генә сезгә бәла каза килмәсен, алар барчасы да үзегез кулларыгыз белән эшләгән бәлаләр алар. Кардәшләр, нинди генә безгә бәла каза килмәсен, анда гаип үзеңдә. Үзеңнең кулың белән эшләдең син аны. Үзеңнең гынаһларың белән шушы бәлагә үзең керттең син. Бит бел, Аллаһ Тәалә күбесен гафу кыла. Ва яфу ан кафир, Аллаһ Тәалә күбесен гафу кыла бит әле. Шуттыр без Аллаһтан ризабыз. Аллаһ Тәалә безгә язган тәкъдирдән. Карагыз, Пәйгамбәребездән бер мисалын. Кашан Пәйгамбәребезнең малае Ибраһим вафат булганда, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям керә аның кырыена. Ул аны кочаклый, аны үбә. Аннан соң аның күз каршында Ибраһим малае үлә. Аннан соң Пәйгамбәребезнең күзләреннән яшьләр ага. Аннан соң сахабалар күрделәр, һәм әйттеләр: "Я Расулуллаһ, син дә җырлыйсыңмы? Ягъни, әллә Аллаһның тәкъдире белән риза түгелме?" Шундыйрак мәгънә белән әйттеләр Пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям аннан соң әйтте: "Бу бит рәхмәтлектән." Аннан соң тагы әйтте: "Күзләрдән яшьләр ага, йөрәкләр борчыла. Һәм без әйтмибез үзебезнең Раббыбызга бер нәрсәдә, ягъни Аллаһка тилтеш тигезмибез. Раббыбыз риза булган әйберне генә әйтәбез. Һәм без бик тә кайгырабыз Ибраһим синнән аерылуга." Менә күрәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә нинди авыр хәлләр булмасын, ул һәр вакытта үзенең Раббысыннан риза булды. Һәм шулай агар да без карасак, табыр хәлне, инде ул Ибраһимның хатыны белән булган хәл, ул Хаҗар рахмәһуллаһ. Ибраһим алейһиссәләмнең икенче хатыны Хаҗар балага уза, Исмаил туа. Аннан соң Аллаһның тәкъдире белән, Аллаһның әмере белән Аллаһ Тәалә Ибраһимга әмер итә үзенең хатынын һәм малаен Исмаилне Мәккә җирлегенә илтеп куярга. Һәр вакытта без Мәккә җирлеген карасак, инде зур шәһәр, кешеләр тулы. Ул вакытта алай булмаган Ибраһим вакытында. Ибраһим вакытында үзенең хатынын илткәнен дә шул. Бер җан иясе юк. Бер җан иясе юк. Бер кайнак су чыкмый. Һәм Ибраһим алейһиссәлам Аллаһның әмере белән алып килә Хаҗарны һәм шушы җиргә, шу Мәккә, шушы Кабатулла тирәсенә, Зәмзәм шатыры урында китереп утырта, шунда калдыра һәм бурылып китеп бара. Аннан соң Хаҗар аптырап кала: "Я Ибраһим, син безне монда калдырасыңмы? Монда бер кеше юк. Монда су да юк, монда бер нәрсә юк." Ибраһим бер эндәшми, ул һаман да бара. Аннан соң тагы кабатлый шушы сорауны: "Син безне кемгә калдырасың?" Аннан соң Ибраһим әйтте: "Мин калдырдым сезне Аллаһка." Аннан соң бу мөэминә хатын кыз әйтте: "Алайса мин Раббым белән ризамын." Икенче рәвәттә килә, Хаҗар сорый: "Я Ибраһим, моны сиңа Аллаһ әмер иттеме безне монда калдырырга?" Аннан соң Ибраһим әйтә бурылып: "Әйе" дип. Аннан соң Хаҗар әйтә:
Ал ise Аллаһ Teala безне юкка чыгармас. Менә күрәсезме, ничек мөселман, ничек мин хәле ничек булырга тиеш. Ул һәр вакытта да үзенең Раббысыннан риза булган хәлдә булырга тиеш. Һәм шулай без ризабыз ислам диненнән дин буларак. Һәм аның мәгънәсендә ята, Аллаһ Teala безгә нинди генә шәригатьтәге хөкемнәрне безгә хөкем кылмады, без барчалардан ризабыз. Ризабыз, әлхәмдүлилләх. Аллаһ Teala безгә көненә 5 вакыт намаз укырга әмер кылды, ризабыз. Айга 1 мәртәбә урал торга фарыз кылды, бик ризабыз. Гомер эчендә булдырылган хәлдә хаҗга бару Аллаһ Teala фарыз кылды, бик ризабыз. Бай кешеләр факирләргә закатларын түли, садакаларын бирә, бик ризабыз. Һәм шулай итеп бөтен хөкемнәрдән без ризабыз. Менә бу ислам дине. Һәм ислам диненнән без һәрбер гамәленнән, һәрбер эшеннән ризабыз. Һәм Аллаһ Teala бездән нәрсәдән дә тыймасын, аннан да без ризабыз. Һәм килешәбез чынлап та Аллаһ Teala безгә нәрсәне тыймасын, ул хәерле. Ул безнең өчен яхшы. Аллаһ Teala безгә яхшылык теләп бит инде әйткән. Тыйган безгә, сезгә яхшы булсын өчен, сезгә хәерлек булсын өчен Аллаһ Teala тыйган бит начарлыклардан. Без bundan барчадан ризабыз. Һәм шуңа Аллаһ Teala әйтә: "Инна динна индаллаһи ислам." Шунлыкта Аллаһ каршында бер генә дин, ул ислам дине. Икенче аятында Аллаһ Teala әйтә: "Ва ябтагы гайра ислами дина, фала юкбала минһу, ва хува фил ахирати минал хасирин." Кемдә кем ислам диненнән башка динне сайлый икән, ислам динен калдырып башка динне үзенә ала икән, белеп торсын, Аллаһ Teala аннан бер гамәлен дә һәм динен дә кабул итмәс, һәм кыямәт көндә ул хәсрәтләрдән булачак, берсе калачак, кулында бушлык булачак. Аллаһ каршында Аллаһка барлык бер гамәле дә булмаячак. Һәм ул хәсрәтле булачак. Шулай белик, дин нәрсә, ул гамәл. Агар да син ислам диненнән риза икәнсең, син гамәл кыл, син тырыш, күрсәт үзең ризалыгыңны ислам диненнән. Ислам дине ул хыялына түгел, исеменә түгел, һәм сүзенә түгел. Ул гамәл. Шуңа диннең мәгънәсе гарәп телендә агар да карасаң, словарьны ачып карасаң, диннең мәгънәсе ничек? Берничә мәгънәсе, ул гадәт һәм гамәл. Гамәл. Шулай итеп син гамәл кылган очракта гына син динле кеше булып санала торган буласың. Ана соң әлбәттә без ризабыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямнан пәйгамбәр буларак, расул буларак. Аллаһтан булган хәбәрләрен җиткерүче булды. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул иң соңгы пәйгамбәр, аннан соң пәйгамбәр булмаячак. Һәм ул бөтен башка пәйгамбәрләрдән иң бийиге һәм иң зурысы, иң фазиләтлесе. Һәм шуңа да пәйгамбәр Аллаһ Teala әмер кылды, мин җибәргән расулны тыңларга, аны хөрмәтләргә, аңа буйсынырга һәм нәрсә генә алып килмәсен аңа ышанырга. Аллаһ Teala әйтә: "Ва матакумур расулу фахузуһ, ва манахакум анһу фантаху." Расул сезгә нәрсә генә алып килмәсен, аны алыгыз, кулланыгыз, эшләгез. Нәрсәдән тыймасын, аннан тыелыгыз. Һәм шулай итеп пәйгамбәрдән риза булу, пәйгамбәр юлына ул иярү, аны юлы белән бару, аны ярату. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә генә эшләмәсен, һәм нәрсә генә әйтмәсен, пәйгамбәрбезгә ияреп ул эшләрне эшләү һәм ул сүзләрне әйтү. Һәм пәйгамбәрбезгә буйсынуны беренче иттереп кую. Хәтта үзеңнең теләкләреңә караганда да, хәтта үзеңнең теләгеңә хәтле дә, әтинең теләгенә хәтле дә, балаларның теләгенә хәтле дә пәйгамбәрбезнең әйткән сүзләрен, пәйгамбәрбезнең теләген алга кую. Һәм пәйгамбәрбезнең сүннәтен яклау, пәйгамбәрнең сүннәтен тарату, пәйгамбәрбезнең сүннәтен бетерә торган бидгатларга каршы бару. Менә шушы ризалык. Шушы син риза пәйгамбәрбез юлы белән, сиңа кирәк түгел башка бидгат эшләре, яңалыклар сиңа кирәк түгел. Чөнки син пәйгамбәрбез юлы белән ризасың. Син ислам дине белән риза, сиңа кирәк түгел башка яңа әйбер. Чөнки яңа әйбердән бернинди хәерлек юк. Яңа әйбер Аллаһтан түгел ул. Нинди генә күркәм булып күренмәсен, нинди генә матур булып күренмәсен, һәм кем генә мактамасын.
Әгәр дә пәйгамбәрбез заманында булмаган икән ул эшләр, ул яңалык әйберләр, анда хәерлек юк. Хәерлек булса, Аллаһ Тәгаләне җиткерер безгә. Хәерлек булса, пәйгамбәрбез моны эшләр иде. Шуның өчен без әйтәбез: "Радиту биллаһи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин набийин ва расулан". Без ризабыз Аллаһ Тәгаләдән Раббы буларак, ислам диненнән дин буларак, һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Мухаммадтан риза булабыз, пәйгамбәр, расул буларак. Әйе, тышкы яктан караганда бу бик җиңел кебек сүзләр. Әйе, бу сүзләрне һәркем дә әйтә ала, ләкин хакыйкатьтән дә аны гамәлгә аштыру, гамәлгә куллану, монда инде кардәшләрем тырышлык кирәк. Моның үз-үзендә эшләргә кирәк, һәм үзеңнән тырышлык ясау кирәк. Һәм ничек син тырышмыйча, тырышлык күрсәтмичә, син ислам динендә тақвалы мөэминнәрдән була аласың. Һәм ничек син тырышлык күрсәтмичә, тырышмыйча, авырлык күрмичә, ничек син җәннәткә керә аласың? Ахыры җәннәткә зур дәрәҗәгә ирешәсең килсә, үзеңнән тырышлык күрсәтү кирәк. Һәм риза булгач нәрсә ул риза? Риза ул канәгать булу. Канәгать булу, шатланып сен үтисең. Шуңа да менә хутбаның башында искә төшердек, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ничек аларга, сахабаларга шундый җиңел булды Аллаһның гыйбадәтен үтәргә. Алар ял иткәннәр намазда. Ни өчен? Чөнки алар канәгать, чөнки алар шатланып эшләгәннәр шушы гыйбадәтләрне. Шатланып, риза булып эшләгәннәр, шөкр кылып эшләгәннәр. Әгәр дә инде кешеләр шушы ризалык түбән булса, канәгатьлек түбән булса, инде ул ялкалана торган була Аллаһның кушкан эшләрен үтәүдә. Теләмичә генә эшли торган булачак. Аның кайфы юк, аның теләге юк. Теләк булса да бик түбән дәрәҗәдә. Бу инде аның ризалыгы Аллаһ Тәгаләдән, аның диненнән бик түбән дәрәҗәдә икәнлеген күрсәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яхлифуна биллаһи лакум лиярдукум, Аллаһу ва расулуху ахаqqu ан ярдуху ин кану муъминин". Ул мунафиклар килеп, сезгә төрле антлар әйтәләр Аллаһ белән. Хәтта сез аларны ризалаштырыр өчен. Ягъни ул мунафиклар. Ягъни бу аят Тәүбә сүрәсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бик мохтаҗ булды ярдәмгә, һәм сугышка чыгып китәргә кешеләр саны җитми, мөмкинчелекләр җитми. Һәм булганы белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм чыгып китә. Әмма кайбер кешеләр калдылар, гозерләр әйтеп: "Менә мин ширлим, менә минем балам ширли, мин бара алмыйм, минем акчам юк", һәм төрле гозерләр әйттеләр. Һәм Аллаһ белән ант итә, кайткач сөйләделәр: "Мин барырым син белән пәйгамбәр, килеп чык". Алар теләделәр пәйгамбәрне һәм башка сахабаларны үзләренә ризалаштыра. Ягъни сездә гаип юк дигән көнне. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләкин белсеннәр, Аллаһ Тәгалә һәм аның расулын ризалаштыру ул лаеклырак, хаклырак". Әгәр дә алар мөэминнәр булсалар, шуның өчен кардәшләрем, безгә иң беренче уйлау кирәк Аллаһның ризалыгын алу. Кайчан синең каршыңда Аллаһның ризалыгын алу һәм башка кешенең ризалыгын алу, кешенең ризалыгын сайлау кирәк түгел. Бер ничектә. Ни кызганыч, кешенең иманы түбән булу сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын төшереп калдырып, кеше яки дәрәҗәгә омтылып, яки мал-мөлкәткә омтылып, яки башка дөнья мәнфәгатенә омтылып, кешенең ризалыгын сайлый. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын артка калдыра һәм инде ни хәсрәтле мондый кешеләр. Элхамдулиллаһи раббил аламин, ва ла акибату лил муттақин, ва ла удвана илля аля залимин. Ва саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алиhi ва асхабиhi аҗмаин. Һәмчик без искә төшердек шу эш асыл хакында. Ул Аллаһ Тәгаләдән риза булу, ислам диненнән риза булу һәм пәйгамбәребездән риза булу. Менә бу эш асыл, эш нигез безнең динебездә. Һәм агар да кеше шу эш нигезне тота икән, эш нигезне кирәкле рәвештә ничек аннан сорала, ул аны куллана икән, инде аңа җәннәт ваҗиб була. Һәм моның хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе хәбәр бирә. Ничек бу хадисне Имам Муслим үзенең Сахих китабында китерә, 1800
84-нче хадис астында бу хадисне Абу Саид аль-Худри радиллаһу анһу тапшыра. Әйтә, шунлыкта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Я Абу Саид, кемдә кем Аллаһ Тәгаләдән Раббы буларак риза булса, ислам динен дин буларак риза булса, Мухаммадтан пәйгамбәр буларак риза булса, аңа җәннәт ваҗиб булды." Абу Саид аль-Худри шу хәле бу хадисне кабул итә йөрәге белән. Хәтта Пәйгамбәрбез әйтә: "Я Расул, та кабатлый бу сүзне, кабатлый" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кабатлый. Яни шу хәле иштәлекле мәгънәле хадис. Аңа җәннәт ваҗиб булды. Әгәр дә риза булса Аллаһ Тәгаләдән, ислам диненнән һәм Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән. Һәм бу эш нигез дип әйттек. Һәм бу эш нигез хакында Пәйгамбәрбезнең икенче хадисендә килә. Бу хадисне, бу хадис, бик мәшһүр хадис, Аль-Бара бин Азиб радиллаһу анһу тапшыра ул хадисне. Кашан мәйтне кабригә күмгәч, салгач, күмүчеләр китеп баргач, ике фәрештә килә һәм өч сорау сорыйлар. Аның беренчесе: "Кем син, Раббың? Кемгә гыйбадәт кылдың? Синең динең нинди? Һәм синең пәйгамбәрең кем?" Шу үч сорау соралачак. Шу үч нигез соралачак. Әгәр дә мөмин булса, мөселман булса, әлбәттә ул җавап бирәчәк. Әлбәттә ул җавап бирәчәк: "Минем Раббым Аллаһым булды. Минем гыйбадәт кылган Затым Аллаһ булды. Динем ислам дине булды. Пәйгамбәрем Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм булды." Әгәр дә андый кеше булмаса, мөминнәрдән хәйри изге бәндәләрдән булмаса, инде ни хәсрәт ул кешегә. Мин белмим. Һәм аңа җәһәннәм ишекләре ачылыр. Һәм инде аңа җәһәннәм түшәкләнер, хәтта кыямәт көне җиткәнчә. Һәм шуны, кардәшләрем, менә үч нигезне һәр вакытта истә тотыйк. Һәр вакытта гамәлдә кулланыйк. Һәм һәр вакытта аны яңартыйк. Һәм шушыны яңарту өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең хадисләрендә шуны хакында искә төшерә. Ул кичке һәм иртәнге зикрләрдә. Ничек килә хадис? Аль-Мунзири юлы белән Пәйгамбәрбезнең сахабинән килә. Ул әйтә: "Мин ишеттем Пәйгамбәрбездән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ман кала иртәнге вакытка җиткәч, ягъни иртәнге намаздан соң таң җиткәч, кемдә кем әйтә икән бу сүзләрне: Радиту биллаһи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин набиян. Мин Аллаһ Тәгаләдән Раббы буларак ризамын, ислам диненнән дин буларак ризамын, Мухаммадтан пәйгамбәр буларак ризамын." Әгәр дә кеше шуны әйтә икән иртәнге якларда, таң атканда, мин аңа кыямәт көндә дус булачакмын, аны яклаучы булачакмын, аны үз җаваплыгыма алырмын һәм аны җәннәткә кертеп җибәрермен. Бу хадисне Шәйх Албани рахмәллаһу үзенең силсилә сахихада хәсәнгә чыгара, яхшы хадис дип әйтә. Карагыз, иртән сайын, көн сайын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кемдә әйтә икән бу сүзләрне. Яни кеше искә төшерсен шушы хәлне, искә төшерсен шушы үч асылны һәр вакытта да. Шуңа өстәп Муслим сүннәт җыентыгында 386 хадис астында килә Сад ибн Аби Ваккастан хадис. Ул Пәйгамбәрбездән тапшыра шушы хадисне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Кемдә кем муәззин, азан әйтүче, азан әйткән вакытта әйтә икән бу сүзләрне: Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лах, ва анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ, радиту биллаһи раббан ва би Мухаммадин расулан ва бил ислами динан, гуфира лаху занбуh." Азан әйткән вакытта, икенче риваяттә килә, шәһадәттән соң. Азан әйткәндә: "Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ, ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ, ашһаду анна Мухаммадан расулуллаһ, ашһаду анна Мухаммадан расулуллаһ" азан әйтүче шул сүзләрне әйтә. Һәм ишетүче кеше кабатлый аның артыннан бу сүзләрне. Ул да шулай икенче хадисләрдә килә. Аннан соң шәһадәтләрне әйтеп бетергәч, менә бу сүзләрне әйтсә: "Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ", шәһадәт бирәмен, Аллаһтан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырга бер зат юк, мар Аллаһ үзе генә, аңа тиңдәшлекләр юк, ул бер үзе генә.
Һәм Мөхәммәд Аллаһның кулы һәм аның расулы, һәм мин Аллаһтан Раббы буларак ризамын, Мөхәммәдтән расул буларак ризамын, һәм ислам диненнән дин буларак ризамын. Шундый сүзләрне әйтсә, аның гөнаһлары гафу ителенер. Менә шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям чакыра мөэминнәрне, мөселманнарны менә шундый зикрләрне әйтегез. Хәтта кеше шушы зикрләр әйтеп искә төшерсен, нинди хәлдә үзен. Һәм чынлап да шушы эш асын үтимме, юкмы? Һәм чынлап та мин Аллаһтан лаеклы рәвештә, хакылы рәвештә ризамынмы, юкмы? Диннән ризамы мин, юкмы? Аллаһның бөтен хөкемнәрен ризамы, Аллаһның бөтен хөкемнәрен әллә юкмы? Пәйгамбәрбез мин ризамы, юкмы? Һәр вакытта үзен әйләнеп кайтсын, һәр вакытта иман яңартсын. Чөнки зикрләрнең дә, Аллаһның искә төшерүнең дә файдасы шушында. Шайтта кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә риза булыйк. Ничек инде Аллаһ Тәгаләдән риза булмыйча калып була? Ул бит синең Раббың. Ул бит сине ризыкландыручы, ашатучы, ризыкландыручы. Ул бит сине хаҗәтләреңә җавап бирүче. Ул бит сине бәхетле итүче. Ул бит сине бәла-казалардан саклап калучы. Ул бит сине җәһәннәмнән куткарып җәннәткә кертүче. Менә Раббың синең шушы. Аллаһ Тәгалә синең шушы. Ул синең илаһың. Ул синең гыйбадәт кылына торган затың. Ничек син риза булмыйча кала аласың? Ничек ислам диненә риза булмыйча була? Ул бит Аллаһның биргән сиңа дине, сиңа файдаңа, синең өчен сиңа файда булсын, бу бәндәгә, кешегә файда булсын, менә дөньяда ахирәттә бәхетле булсын әле. Менә аңа ислам дине, менә сиңа бирдем, тот та куллан. Берәр уйлысы да юк. Моны кеше дә уйлап тапмаган, хәзрәт дә уйлап тапмаган, пәйгамбәр дә уйлап тапмаган. Аллаһ Тәгалә җиде күк өстеннән төшерелгән дин бит бу. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума акмалту лакум динакум", мин бит сезгә бүген динне тутырдым. "Ва атмамту алейкум ниъмати", бу минем ниъмәтем сезгә карата, тутырып бетердем. "Ва радиту лакумул ислам дина", һәм үзем ислам дине белән мин ризамын. Аллаһ Тәгалә безгә сайлап бирде аны. Сайлап бирде, иң күркәм рәвештә, иң яхшы рәвештә ясап бирде. Аны ничек киметергә бу Аллаһның динен? Аллаһның дине иң күркәм рәвештә безнең алдыбызда. Аны киметеп тә булмый, аны өстәп тә булмый. Арда киметсәң, өстәсәң, инде үзеңә зулымлык китерә торган, үзеңә нахшарлык китерә буласың. Һәм ничек Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән риза булмыйча була. Иң күркәм, иң хәерле, иң бөек Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм, һәм син аның уммәтендә тугансың. Һәм ул синең пәйгамбәрең. Ул синең пәйгамбәрең. Иң беренче җәннәткә күрүче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, иң беренче ул җәннәткә күрүче Пәйгамбәребезнең уммәте. Иң күп уммәтендә иң күп кеше саны булучы Пәйгамбәребезнең уммәте. Һәм кыямәт көндә иң дәрәҗәле кеше ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бер пәйгамбәр дә Аллаһка килеп шәфаәт бирә алмас. Бөтенсе куркырлар. Хәтта Ибраһим да, хәтта Нух да, хәтта Гыйса да, хәтта Муса да, иң зур нинди пәйгамбәрләр булмасын, Аллаһ кырына барып, сәҗдә кылып, аннан нәрсәдер сорарга куркырлар. Пәйгамбәрбез барып сәҗдә кыла һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "И Мөхәммәд, күтәр башыңны, сора, җавап бирелерсең, шәфаәт кыл, шәфаәтең кабул булыныр." Менә безнең пәйгамбәрбез ничек? Һәм чынлап та пәйгамбәрбез хакын без үтибезме, юкмы? Чынлап та син пәйгамбәрбез ризамы, юкмы? Аны үзеңә үрнәк итеп алганың бармы? Үзеңә үрнәк итеп аласыңмы? Аның сөннәтен күтәрәсеңме? Аның сөннәтен бетерә торган бидатлар белән, яңалыклар белән көрәшәсеңме? Риза булыйк, кардәшләрем, риза булыйк. Риза булсак, Аллаһ Тәгалә бездән риза булачак. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Инде Аллаһ Тәгалә безнең иманнарыбызны арттырсын, ныгытсын. Аллаһ Тәгалә безгә файдалы гыйлем бирсен, һәм файдасыз гыйлемнәрдән Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Һәм безнең дуаларыбызга мохтаҗ булучы каберләрдә үзебезнең мөселман кардәшләребезнең кимчелекләрен Аллаһ Тәгалә гафу кылсын, каберләрен нурласын, һәм ахирәттә җәннәттә бергә очрашып шатланырга Аллаһ Тәгалә безгә язсын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Ва қим ссалат.